Татар теле быйыл беренче класстан алып барыла, 10-нчы класска кадәр, һәм 11-нчы класс безнең быйыл юк. Шуңа күрә бу инде яңа программа буенча, БУП дип әйтәләр, базисный учебный план буенча инде берәр генә сәгать каралган, 0-5 татар теленә, 0-5 әдәбияткә бирелгән. Шуңа күрә быйыл менә мин бик кыйынлыктар күрәм. Чөнки татар теленнән дәреслекләр җитешеп тора, ә әдәбияттан безнең дәреслекләр дә юк. Шуңа күрә мин ул дәресләрне инде яңа елдан соң нигә программага кертеп карап куйдым, чөнки дәреслекләр дә мөмкинлек булса табырбыз дип уйлыйм инде. Күбрәк класстан тыш эшләр алып барабыз, төрле түгәрәкләр, кешкенәләргә татарча җырларга өйрәтәм, әкиятләрне сәхнәләштерәбез. Татар орнаментларын тезергә яраталар, рәсем ясарга яраталар балалар. Күбрәк инде җырларга яраталар. Менә шулайна без ата-аналарның җыелышы алдында чыгыш ясыйбыз. Берәй конкурстарда катнашабыз. Дәресләргә йөрәләр, татар телен яраталар, әмма сәгате аз бит. Ә менә кайбер җирдә бит бар, менә мәктәптә татар телен өйрәнсәләр дә, урамга чыккач, урамда бөтенләй урыс мохите. Бездә лә шулык проблема. Бездә лә шулай юк. Балалар күбрәк русча сөйләшәләр, русча аралашалар. Чөнки минең буенча ул балалар бакчага йөрәләр, садик дип әйтәбез, инде без өйрәнгәбез шулай әйтергә. Шунда аларның үзләренең программалары бар. Алар шу программан балалар мен рус телендә дәресләр алып баралармы? Шуңа күрә балалар үзара рус телендә аралашып, мәктәпкә килгән вакытта бөтенләй русча сөйләшәләр. Андасалар да күбрәк русча. Бездә ул проблема, зур проблема. Димәк, менә мәктәптән мәктәп диварларыннан чыккач, урамда инде аларны урыс мохите каршылый. Монда эшендә, дәрестә лә шул ук хәл. Чөнки балалар рус теленә ияләшкәннәр. Шундый замана бик авыр. Менә Карасу мәктәбендә эшләгән вакытта балалар татар телендә матур итеп сөйләшеп, үз безнең диалект бар, шул диалект мен матур итеп сөйләшә торганнар иде. Шул поколение дип әйтәм, шул буын балалары сөйләшәләр татар телендә. Ә аларның энесеме, сиңлесеме, алар русча сөйләшәләр. Менә шундый безнең хәл. Бу күренеш алга таба да шулай барса, бу нәрсәгә китерер дип уйлыйм. Татар теле юкка чыгар дип уйлыйм. Авыл җирендә генә мәктәп, җирендә генә эште әйтеп булмый. Гаиләдә сакланырга тиеш татар теле. Иң беренчедә ата-аналар өйрәтергә тиеш, тәрбия бирергә тиеш. Мәктәпкә килсә, бала рәхәтләнеп татар телендә сөйләшергә белергә һәм үзенең фикерен әйтә белергә тиеш. Шунда тел сакланыр. Мәктәптә бер сәгать белән генә татар телене зур дәрәҗәгә күтәреп, баларны сөйләшергә өйрәтү бик авыр. Менә мин хәзер пенсияга китсәм, хукуклы ялга кем укытар балаларны? Шулай ук безнең мәктәптә әле татар теле булмас дип уйлыйм. Шундый хәл татар авылларында бер 10 ел алдан булды, татар теле укытылды, Аджитар мәктәбендә укытылды, Мансур мәктәбендә монда укытылды, Карасу мәктәбендә укытылды. Хәзер инде Сафакул мәктәбендә анда түгәрәк алып барыламы, факультатив каралганмы, ансы мин төгәл белмим, әмма шундый хәлгә калабыз инде.